Сиңыз белән шуннан бирле сөйләшкән юк. Җыр сәнгатенә беренче адымнарын башлап килүче яшь подающий хорошей надежды. Бүген татар эстрадасының иң шәп җырчысы кем? Артур Исламов, әлбәттә. Исә бетерде. Нилсия булсын. Гүзәл Уразов. Гүзәл Уразов. Программада яңа, җырлар да яңа. Үзегезгә гашык итәсез? Булды, рәхмәт. Язып куйдыгызмы? Туры килә. Сәлам, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Татарстанның ат казанган артисты, бер елмаю белән генә барлык хатын-кызларның йөрәген яулаучы татар мачысы. Альтернатив музыка, классика, эстрада, әлеге жанрларның кайсы аңа күбрәк туры килә дигән сорау бирмәгез, чөнки ул барысында да яхшы. Артур Исламов. Исәмсез. Булай таныштырганнары юк иде. Һәм барысы да дөрес. Барсы да дөрес, барсы да минем дурда. Әйдәгез, безнең сәяхәтебезне, кичкенә генә сәяхәтебезне башлыйк. Сез Актаныш районында туасыз. Әтигез көрәшче, әнигез укытучы музыкант була. Һәм еш очракта балалар әти-әнисе үзеннән бара диләр. Һәм сезнең дә шулай килеп чыккан, сез әле менә көрәш һәм музыка арасында сайлангансыз да. Менә шуның турында сөйләп китегезче. Мин кичкенәдән гомумән музыкаль спорт шушындый барлык яктында кызыксына торган шундый гаҗәеп гаиләдә туганмын. Барсы да бик матур итеп җырлыйлар. Әтим дә бик матур җырлый, әним дә җырлый. Гомумән бөтен туганнарым да җырлый, бийләр. Шуның өчен безнең кичкенәдән шушындый гел музыкаль атмосферада үсәргә туры килде миңа. Теге җыр моң дәрьясына yüзеп. Шуңа аннан тыш инде әйткәнчә, минем әтием көрәшче иде. Яшь чагында инде ул районны тоткан кеше, районда батыр булган кеше, күп тапкыр. Шуның өчен ул мине кичкенәдән шул спортка кертеп, инде шул көрәшкә кертеп җибәрмәкче инде. Әмма әнигез ягына күбрәк тартылды, синең музыка ягына. Музыка ягына кичкенәдән инде шулай тартылуым бик көчле иде, чөнки шушы җыр дөньясы, музыка дөньясы ничектер мине үзенә алып кирбиттин. Ләкин көрәш белән дә бит сез менә көрәш белән шөгыльләндем дип кенә күп кеше шөгыльләнә ала. Мин дә мәсәлән футбол белән шөгыльләндем, ләкин мин аның белән теге ниндидер зур уңышларым юк иде. Ләкин сез менә көрәш белән уңышларыгыз яхшы иде дип беләм. Әлбәттә, мин кичкенәдән сабантуйларда җиңәдер идем, анда мин 5-6 яшьлек әле шундый кызлык бер хәл бар. Балалар бакчасына йөргәндә мин җиңеп чыкканмын да көрәштә бүләккә, анда бит барча батырга тәкә бирәләр сабантуйда. Монда миңа шундый уенчык тәкә биргәндә. Нәрсә, җиңүгә мин алган да, алып тотканмын да. Юк, миңа шун тәкә биргәсе әйткәнмен. Ул вакытта да амбициялар зур булган инде. Зур булган. Спорт бит бер чиракта ул характерны, ул тәрбияли торган шундый юнәлеш. Кичкенәдән шу менә әти мине көрәшкә керткән өчен инде мин гомер буе үзем шул спорт белән бергә. Көрәш булмаса да барыбер фитнес үзеңне формада торырга кирәк. Безнең беренче ноктабыз бу музыкаль клиент, музыкаль колледж. Бу музыкаль училище иде ул вакытта мин кергәндә. Жуковский урамы. Жуковский урамы 1902 елга кадәр поперечный грузин урамы дип аталган. 4-нче һәм 6-нчы йортлар земство идарәсе өчен төзелгән булган. Һәм анда писар буларак үзе Шаляпин эшләгән. Бүген шул урында музыкаль колледж урнашкан. Шулай ук Жуковский урамында абыйсы дипломат белән 1916 елдан алып 1926 елга кадәр Фатих Амирхан яшәгән. 2003 елда мин Казанга килдем. Ул да булса мин 9-нчы класстан соң Казан музыка училищесына укырга кирдем. Сез бит уйлыйсыз, җыр буенчадыр дип. Менә күп кенә кеше уйлый, Артур Исламов вокал буенча укыгандыр инде. Әлбәттә, бар кешеләр шулай дип, хәзер мин җырчы булгач шулай дип уйлыйлар. Әмма минем беренче һөнәрем шушы училище өйрәнгән, ул баян классы иде. Баян классына укырга кирдем, чөнки кичкенәдән беренче чиратта мин баян белән шөгыльләнә башладым.
ул җыр әле соңрак кына килде. Башта музыкаль мәктәптә укып, кечкенә чактан баян классы буенча һәм инде теге шушы 8-9 классларда гына безнең Октанышка яңа укытучы кайткан аркасында гына вокал белән шөгыльләнә башладым. Аңа кадәр әлбәттә авыл җирендә инде иң популяр инструмент нәрсә ул баян, гармон. Шуның өчен инде кечкенәдән минем әйтергә кирәк туганым ике әниемнең энесе була инде, ул атказанган сәнгать эшлеклесе Татарстанның композитор, бит күп танылган җырларның авторы Илгиз Закиров. Әлбәттә, Илгиз абыйның җырларын кичкенәдән тыңлап, һәм инде аның баян осталыгына шулай итеп искитеп, әлбәттә үрнәк булды кичкенәдән Илгиз абый һәм инде шушы баян классына керүем дә шуның белән билгеледер. Ә менә аннары ничек килеп чыкты шулай? Хәзер бит инде колледжга син керәсең икән, ни диде булса специальность буенча баян дип, менә сезнең ишракта. Син барлык кешене дә шуңа юнәлтәсең. Һәм аннары кире вокалга ничек юл итте? Ул бит параллель барды барысы да. Мин монда әйткәнемчә 9 класстан соң кердем. Инде ул вакытта әкренләп шөгыльләнә башлаган идем җыр дәресләре белән. Мин 7-8 классларда укыганда Октанышка мисалы әйтәбез, яңа укытучы кайтты. Ул да булса Октанышта маңа кадәр җыр укытучылары юк иде. Ул минем беренче укытучым булды, ул Джон Ави Мусин. Һәм әни әйтә бара ала, анда Джон Ави яңа үзенә дәрескә инде балалар җыяды. Мин барып җырлап карадым. Без инде Джон Ави белән шулай рәхәтләнеп шөгыльләнеп киттек. Джон Авига инде миңа рәхмәтле мин. Барлык остазларыма да шулай миңа рәхмәтле. Шушы Джон Ави миңа инде башкорт халык җырлары, татар халык җырларын өйрәтә башлады. Аннан классик әсәрләр белән таныштыра башлады. Гомумән җыр дөньясына менә шул Джон Авиның инде Джон Ави аркасында мин киреп киттем дигән була. Аннары Казанда параллель рәвештә Казанда параллель рәвештә аннарсын дәвам итәргә туры килде соңрак. Чөнки мин 9 класстан соң монда килгәчтән соң баян классына укырга кердем. Ул вакытта врачлар әйтте, әле сиңа иртәрәк җырларга тавышың өлгереп бетмәгән дип. Миңа 1-2 ел пауза алырга туры килде җырлаганда. Мин алай булмаса вокалга керер идегезме? Юк. Барыбер баянга керер. Чөнки мөһим инде миңа беренче чиратта әйтәр, музыкаль грамота дип. Шул үземне инде музыкант буларак музыкаль яктан шундый грамотный буласым килгән аркасында инде шул баян бүлеген сайладым. Чөнки ул училище беренче чиратта ул база. Училищеда иң шушындый яхшы, иң кирәкле белем бирелә. Һәм инде аннары соң теге зур институтларга кергәчтән соң ул аннары эшкәртелә генә инде. Музыкаль колледж турында шул кадәр мәхәббәт белән, шул кадәр ниндидер җылылык белән искә алалар. Сезнең Минекедә шулай ук, минекедә, чөнки 9 класстан соң уйлап карайм, ул бит кечкенә бала, 15 яшьлек бала. Менә шундый миллионлык шәһәргә инде Октаныштан, бер кеше дә белми торган Октаныштан ул вакытта инде монда килеп эләгү, ул бит инде бала өчен беренче чиратта стресс ветрәк кирәк. Ярым миңа шулай туры килде, минем апам монда иде, укыйдыр, шулай ук консерватория битергән кеше, ул шулай ук минем укытучым да консерваториядә Клара Хөрүддинова классында укыды. Бүгенге көндә шулай ук апам профессиональ җырчы булып, балалар белән шөгыльләнә. Һәм апаның монда булуы миңа бик тә булышты, чөнки аңа инде зур рәхмәт мин өчен үзе белән бик бар җирдә дә йөртте. Казан белән кернәп әлбәттә таныша башладык. Инде бу дөньяга, бу зур дөньяга күнегә башладык. Минем инде бу училище белән бары тик шундый елмаю хисе генә, инде шундый җылы тойгылар гына гел истәлектә. Чөнки беренче танышулар, беренче дуслар барсы да монда булды. Шушы училищеда мин исә калган инде, минем укытучым Тахир Хафизович Сулейманов. Мин ул вакытта Сыртлановда торадыр, Сыртлановдан баянны асып, әни тегеп биргән баянга чехол.
баянға басып, Сыртлановадан троллейбусқа отырып, башта центрға қадар түшедірейм. Центрдан мұнда 2 километр жүйе баяны көтеріп келедірейм. Сағат ертеңгі 6-да. Нишлә болтыда шул вакыт? Мен шунда кішкене бала болғанға мен шунда қорқу болғандыр енді әйтелмеймін. Тәуекеліш мен соңырақ қына қойырға болмаймысың деп. Шуна да шу. Шунда ертең 6-да тұрып мен шеу кетедірейм. Баян дәрісіне. Өзі келіп отырадырейм. Мен баян бәк күшке келіп жетсем, ол дәрісте көтіп отыра мені. Училищені бітіргештен соң енді шошы тоғыш үлгіргенін сизе вокалға кірге болдым. Консерваторияға йолдытарға болдым. Консерваторияда сіз бик атаклы укытучыларда укыгансыз һәм күп кенә студентларның, күп кенә менә җыр белән тормышын бәйләргә теләгән кешенең консерватория ул зур хыялы. Ләкин менә берничә артисттан да ишеткәнем бар һәм анда кырга кергәч күпләрнең өметләре акланмый. Ни өчендер? Менә сездә ничек булды? Her bir kişinin özünden dura, özünün maksatından dura. Özüne neydi maksat koyasın. Kimlerdir okurga kirerler. Mesela bir yıl boyu derske girmişe, şugullanmışe, şulay ötede gitey. Nişle olanda kirgen zor sırav. Benim maksat var idi, jırlarga öğrenirge, şulay klasik eserler bilen tanışırga, şulay vokal texnikasını dürüstüp öğrenirge, arttırırga. Şunday maksat bilen kirgen edim. Hem elbette eğer de özünün tilagin var ekan indi o'sirga bizning barliq mümkünlikler barsida o'zimizning xayoldan, o'zimizning maqsaddan turadi. Lekin менә күп кешенең претензиясы бит монда түгел. Менә мәсәлән, мин консерваториягә керәм һәм мин йолдыз булам, ләкин мин укып чыктым, мин йолдыз булмадым дигән претензия түгел. Нәкъ менә уку методлары турында. Уку методлар турында мында нәрсә әйтергә кирәк инде. Менә мин барыбер консерваторияны ничек бетерсәк, бит безнең анда булган укытучылар аларны ничек өйрәткәннәр, аларның нинди базасы бар, алар шуны бирәләр. Һәм инде бит бу әйтергә кирәк, башлап җибәрүче, башлап килүче җырчыларга ул беренче адымнар гына бирергә кирәк. Иң мөһиме инде консерваторияны битергәчтән соң инде бу юлны син дәвам итәргә телисең икән инде. Монда инде син үзеңнән тора. Кайда барырга, шуннан ничек үзеңне алда эшкәртеп бетерергә, кайдан табырга, кайда стажировка үтәргә дигән сораулар туа башлый. Үзеңне шулай киләчәктә инде җырчы буларак күрәсең икән, син консерватория нәрсә, ул бит техника бирә беренче чиратта. Ул техниканы каян аласың? Бар тик укытучылар. Сез хәзер теге консерватория музыкальный мәктәп кебек кенә. Консерваторияга керер өчен бит инде никадәр база кирәк. Анда бит теләсә консерваторияга керер өчен беренче чиратта җырлый белергә кирәк. Ансы гына аз бугай. Әгәр дә синең тавышың юк икән, талантың юк икән, консерваторияга синең керүең бик икеле. Шуның өчен иң беренче чиратта синең природа булырга тиеш, тавышың булырга тиеш, моңың булырга тиеш. Менә сезнең очракта нәкъ менә ниндидер тумыштан килгән сәләттер бу. Чөнки менә хәзер бит балаларны бирәләр берәр нинди секцияларга, түгәрәкләргә һәм әйтәләр менә 5 яшьтә юк 4 яшьтән үк бирергә кирәк. Аннары 8-10 яшьтә бирсәң дә инде соң була. Ул теге сәләтле булса да ачып бетереп булмый дип. Менә сез бит менә бу логика буенча карасагыз, вокал белән бик соң шөгыльләнә башлагансыз профессиональ рәвештә. Ләкин операларда җырларлык менә. Ул бит аннан тормый. Ул сәхнә баласы икән, сәхнә түгел икән, ул сыра күренә. Мин теге мине чакыралар, бит жюри буларак төрле балалар, менә шаянга чакырасыз менәме. Анда ул баланың артистканы менә хәзер күренеп тора иде. Киләчәктә сәхнәгә шин артистканы күренеп тора. Һәм консерваториядан соң сезне опера һәм балет театрына консерваторияда укыганда гафу үтенәм. Консерваторияның 3-нче курсында инде мине Муса Җәлил исемендәге безнең опера балет театрына чакырдылар. Анда мин стажер буларак безне эшкә алдылар. Менә нинди хисләр иде ул вакытта бу бит инде бик әлбәттә инде безнең өчен бөек опера балет театры бу инде теге хыялның хыялы иде бит анда
ничегінде шундай метрлар жырлаган, шундай зур театрга студент буларак килеп эләгү безнең өчен әлбәттә зур бәхет иде. Соңгы менә кызыксындырган сорау әлеге ноктада баян белән әле дә еш уйныйсызмы? Мин беләм, сез гитарада уйныйсыз, фортепианода уйныйсыз, менә баянда һәм ничек теге хәзер ничектер онытылып барамы? Ноталар димим, менә еш уйныйсызмы, юкмы? Мин бу училищега килгәчтән соң минем белән укыйлар иде зуррак курсларда. Бүгенге көндә мин аны команда иң көчле баянчыларның берсе дип әйтәм. Ул дустым Айдар Валиев. Айдар Валиев ул бүгенге көндә Шөриф оркестрының солисты баянчы. Аны уйнауын күргәчтән соң мин шунда ук үзем әйттем. Мин баянчы булмаячакмын икән. Мин киресенчә уйлаган идем, сез күргән сайын уйныйсым килә дип. Мин шунда ук әйттем. Айдар кебек булдыра алмаячакмын, шуның өчен мин җырчы булачакмын дип. Инде Айдар белән килсәк, бу шаяру әлбәттә Айдарның осталыгына мин уш китәдер, чөнки аның белән без коридорный кафедра барлыкка китердек. Мин җырлыйдыр, ул уйныйдыр баянда. Монда коридорларда. Шуны әйтәдер, безнең народное отделение. Һәм җырчылар белән бер этажда идек без. Классик вокал бүлеге шунда ук шул этажда һәм опять народники устроили сабанты дип безгә геләйтәләр иде. Гел шундый иҗади атмосферада укыдык без. Безнең икенче ноктабыз көтелмәгәндә Камал театры. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Казанда урнашкан татарларның беренче һөнәри театр коллективы сәйяр нигезендә оештырылган. Татар театрлары арасында әйдәп баручы театр. 1906 елның 22 декабрендә Казанда беренче публик татар спектакле күрсәтелә. Бу дата татарча театрның барлыкка килү датасы дип санала. 1922 елда сәйяр труппасы нигезендә дәүләт театры төзелә. Ул Кызыл Октябрь исемендәге беренче татар дәүләт үрнәк драма театры исемен йөртә башлый. 1926 елда театр академия исеменә лаек була. 1939 елда Галиәскәр Камалның 60 еллык юбилее уңае белән театрга аның исеме бирелә. 1986 елның 5 ноябрендә тантаналы рәвештә бүгенге көндә барыбыз да таныш булган театрның яңа бинасы ачыла. Ни өчен әлеге урын? Бу бик тә истәлекле бина минем өчен, чөнки Казанга килгәчтән соң безнең ул вакытта Алканат төркеме бар иде. 2000 еллар башында без җырлар иҗатта башладык бит Алканат барлыкка килгәчтән соң, шулай ук 15-14 яшьлек балалар инде безнең хыялыбыз бар иде җырларны яздырырга дигән. Шәһәргә килүен килдек, кайда яздыр икәнен белмибез. Бер акча җыеп, шундый кесе акчасын инде ул безнең җырларга тыгырга булдык. Кемдер әйтте безгә Камал театрында яңа студия бар дип. Һәм ул вакытта ул яңа гына ачылган студия. Шушы инде без бу студия турында белештек. Шулай калган ул вакытта башланып килүче альтернатив музыка юнәлешен ал башлаучылар, ул да Итифак төркеме, Мубайның шушы Камал театрында эшләгән без билдек. Һәм шушы студияда әйдәгез егетләр бездә яздырабыз дип шундый тәкъдим килде. Һәм без баштагы, әле иң башлаган җырларыбызны Камал театрында яздырдык. Яклардан симында килдең, кайда барасың? Нинди югалтулар күрдең, белдең, ниләр табасың? Алканат төркеме турында сөйләшеп алыйк инде. Әлеге төркем шуннан да менә альтернатив музыка юнәлешендә беренчеләрдән булган. Шулайрак булгандыр ул. Ничек менә сез бит әле ул вакытта мәктәп егетләре, мәктәптә укучы егетләр. Бу ниндидер теге уен формасында булгандыр инде башта. Менә ничек бу идея ничек килде? Әйтергә кирәк, без 90 елларның азагында шул рок юнәлеше бөтен дөнья буйлап кайныйдыр. Инде без шул юнәлешкә эләгеп, шулар рок музыканы тыңлап үстек. Һәм инде шундый амбициоз яшьләр буларак үзебезнең шундый иҗади жилка бар икәнен белеп, һәм минем үз дустым Илназ Гараев белән дә бергә якташым, кичкенәдән дустым, шу ике таныш малае шундый бер төркем
оештырырга ушундай кыялыбыз барлыкка келди. Бу теге кызык яңгырда ике ак таныш егете рок төркем ясарга булганнар дип. Команда каян чыксын, октаныштан чыга бит. Бизге теге нендидер юнәлешне кабатлау кызык түгел иде. Биз янчтыр үзебезнең нәрсәдер шундый яңа бер эшләс килгән иде. Һәм инде ул шунда да килеп чыкты. Нерге кирәк? Менә бу бит бер караганда бу бит шуннан да мөгъҗиза. Сез әле бик яшь. Сез беренче адымнарыгызны ясыйсыз һәм төркем ясарга буласыз. Күп кеше өчен бу шул кадәр яратып искә ала торган ностальгия, ул аларның үсү чоры һәм ул аларның яраткан җырлары. Biz Ничек менә шулай туры килде икән? Ни өчен күтәрелеп китте? Сез моны берәр ничек аңлата аласызмы? biz аны аңлата алмаспыз. Чөнки без бит яраткан шөгыль белән генә шөгыльләнәбез. Шөгыльләндек һәм безгә менә инде музыка, матур музыка, яңа матур җырлар, яңа юнәлеш тудыру. Без теге яңа юнәлеш турында да алай теге аерым хыялланмыйдыр. Бары тик үзебезнең шушындый иҗатыбыз белән без яшибез ул вакытта. Аннары Алканат үз эшен тәмамлады. Бу нәрсә белән бәйле иде? Гомумән бит инде Алканат без аны иң беренче чиратта инде дә булса тик коммерция проекты булып, бизнес проекты күз алламадык беренчектә. Яраткан инде шөгыль. Шуның өчен инде үсә безнең теге уку йортларына кирип, аннарысын теге зур егетләргә әверелдек бит инде һәм һәрбер кешенең дә үз юлы, үз юнәлешен тапты. Инде Илназ ул Алканатны калдырып ул бизнес ягына китте инде. Һәм инде мин үземнең теге профессиональ музыкаль юлымны дәвам иттем. Менә барыбер бит инде алай төркемнәр таркалгач, күп кеше нинди дә булса скандал, кычкырышу, талашу булгандыр дип уйлый. Бу чакта андый хәл түгел иде. Илназ белән шуннан бирле сөйләшкән юк. Шаһарам әлбәттә. Бу безнең турында түгел. Без әлбәттә бу карарны тулысынча бергә хәл иттек. Илназ белән инде менә бүгенге көндә дә әйдә Алканатның җырларын җырлады. Мин әйтәләр инде. Нишләп җырламыйсың Алканатның җырларын? Чөнки Алканат мин генә түгел. Илназ сүзләрен язадыр, мин көен язадыр. Һәм инде шундый карарга килдек. Ул җырлар Алканат җырлар булып кына калсын дип. Чөнки ул безнең яшьлегебез, чөнки ул шундый инде Алканат тарихка керде. Һәм Алканат Артурсыз, Алканат Илназсыз беренчедә була алмый. Димәк, сез академ вокал буенча да бик оста башкаручы. Сез менә күргәнебезчә рок җырларны да иҗат иткәнсез һәм татар рокына ниндидер мәгънәдә беренче адымнар ясагансыз. Татар җыр сәнгатендә рок юнәлешен тудырган кешеләр. Һәм хәзер инде сез эстрадага күчтегез. Менә ничектер барыбер бит күбесенчә җырчы, башкаручы нинди дә булса юнәлешне сайлый икән, шул юнәлеш буенча бара. Һәм беренче чакта инде миңа калса бу син барыбер бер жанрда җырлыйсың икән, син аны беләсең һәм син әлеге жанрда мин яхшы дип уйлыйсың һәм шул басма буенча барасың. Икенчесе инде бу әлбәттә тамашачы. Тамашачы нинди дә булса образга ияләнә һәм җырчы әлеге тамашачыны югалтырга куркып, ул үзенең жанрын, стилистикасын үзгәртми. Ә менә сез инде димәк өченче тапкыр ничектер шундый борылышларга керәсез. Нәрсә белән бәйле бу? Нәрсә белән бәйле? Чөнки иҗат кешесе ул иҗатсыз тора алмый. Мин дә үзем кичкенәдән иҗат кешесе буларак, миңа тагын яңа юнәлешләр кызыклы. Үземә инде яңа ачышлар, ачуы, яңа стильләрдә эшләп каравы миңа кызыклы. Шуның өчен дә мин хәзерге вакытта үземнең яңа юнәлешемне ачып киләм. Бу да булса инде яңа җырлар, үземнең яңа стиль, яңа образ. Менә хәзер тамашачыларыбыз өчен без монда аерым куячакбыз Артурның элек нинди җырлар башкарганын һәм хәзер нинди җырлар башкарганын. Dərdim güzəlmə Sümünüm süngənin güz nurum Maturum Dərdim güzəlmə Sümünüm süngənin güz
шын айтырга керек, бүгінгі дүния, бүгінгі музыка дүниясы шындай өзгерді. Біз әйтек 20 ел алсақ, барып студияға жыр яздыру, ол зор нендейдер шындай подвиг кебек біздің үшін. Чөнки студияны табырға керек, андағы звукооператорлар белән сөйләшергә керек. Бір айлық қана сен анда инструментларына язасың. Нарсын бір ай гына ул эшкәртелә. Бүгенге көндә ничек? Һәрбер кеше үзенең өендә микрофоны бар, компьютеры бар. Ул өендә ул җырны бір көндә эшләргә мөмкин. И шуның аркасында да бүгенге көндәге дөньяда шушындый киң мөмкинчелекләр музыка стиле ягыннан, хәзер уже теге стильләрне генә аерым менә шундый рокта шулай дип кенә әйтеп булмый. Бүгенге көндә барысы да шулай бәйләнештә. Шуның өчен бүгенге көндә тамашачыга без бары тик сайлап тыңларга мөмкинчелек бирәбез. Шулай да сезнең образыгыз нинди соң хәзер? Ансын мин һаман да үземә уйлап чыгармагымын. Моны минем иҗатым күрсәтәчәк. Чөнки мин хәзерге бүгенге көндәге Артур Исламов ул җыр сәнгатенә беренче адымнарын башлап килүче яшь подающий хорошие надежды, большие надежды, большое башкаручы дияләр андылар турында. Мин беренче адымнарны башлап кына килүче әле. Әйдәгез мин биреп карыйм характеристика аннотация. Бу шибәр ирад. Ул күбесенчә хатын-кызлар өчен чыгыш ясый. Образлары ягыннан ул ничектер менә шулай на грани дип әйтеп була, чөнки сезнең хәзер образларыгыз бик эпатажда. Мәсәлән, латекслы шалбарлар, майкалар, татар эстрадасы мондыга күнекмәгән. Һәм миңа калса, үзегезнең чыгышларыгыз белән хатын-кызларны үзегезгә гашык итәсез. Булды, рәхмәт. Язып кайдыгызмы? Туры киләме? Барысы да туры килә. Безнең 3нче нуктабыз бу Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры. Сез монда бик еш буласыздыр. Еш булырга туры килә. Татар дәүләт опера һәм балет театры. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры Россиянең иң зур театрларының берсе дип санала. Театр бинасы 1936 елда архитектор Скворцов проекты буенча төзелә башлый. 1948 елда архитектор Гайнетдинов бинаның фасад һәм интерьерларына антик бизәк һәм татар халкының гамәли бизәлеш сәнгате элементларын берләштереп, совет неоклассицизмы стилендә үзгәрешләр кертә. Ян яктагы ярым түгәрәк фасадларда Пушкин һәм Тукай һәйкәлләре урнаштырыла. Башта ул Татар дәүләт опера һәм балет театры дип исемләнә. 1956 елда гына аңа Муса Җәлил исемен бирәләр. Ничә ел инде монда хезмәт итәсез? Быел 14нче ел. 14нче ел минем яраткан опера балет театры безнең монда нигә сәнгатькә шин дәрәҗәсендә служим. Югары сәнгать, иң югары сәнгатьләрнең берсе. Берсе дип әйтергә кирәк түгел инде, иң югары сәнгать. Монда бит тулысынча күмелеп, үзеңне чыгып җырлау гына түгел, син бит театр башкарасың, син театр эчендә барлыкка киләсең. Үзеңнән төрле рольләр башкару, үзеңне актер буларак сынап карау, ул бит инде елдан-ел шушы осталыкны арттыру, һәм инде иң мөһиме үзеңнең вокал формаңны гел стимулда тотуы. Хәзер 14 ел үтте, менә килгән чорыңда хәтерлисезме? Хәтерлим. Без ул вакытта студент идек, 3нче курста укыйдым консерваториягә. Әлбәттә бик тә дулкынланган хисләр. Без 5-6 кеше тыңлалдык монда бу театрга, шушы 5-6 кешедән 1-2-3 кешене генә алар стажер итеп алдылар. Менә хәзер бит инде бик күп спектакльләр, бик күп рольләр уйналган, ниндидер яраткан бер аерым әсәрегез, аерым ролегыз бармы? Алар миңа барсы да якын. Мин яратмаган рольләрне гомумән башкармыйм. Безнең театр ул нәрсәсе белән аерылып тора. Безнең театрыбызда шулай ук классик әсәрләрдән башка инде, бөтен дөнья классик әсәрләрдән башка шулай ук татар әсәрләре дә бар, татар оперлары бар. Онда бу Саржигановның Җәлил операсы, Рәздәкиярованың Шагыйрь мәхәббәте, шулай ук Сөембикә оперлары. Аларның шундый үзебезнеке булганы аркасында да һәм инде татар
оперлар һәм таттар кешеләре иҗат иткәннәре күңелмә якынрак әлбәттә, чөнки алар яңа, алар бер җирдә дә бармыйлар һәм инде синең менә минем үземнең рольләр бар шушы спектакльдә һәм ул рольләрне мин генә башкарам, мин беренчеләрдән булып башкардым ул рольләрне. Теге язылган әсәрдә беренче роль башкарырга туры килә икән, менә ул миңа ничектер якынрак инде, чөнки син киләчәк буынга да үрнәк булып торасың. Сезнең тарихыгызда, сезнең тормышыгызда сез әле Мария театры янындагы Мария театрындагы яшь опер башкаручылар академиясында без стажировка үттегез. Аннары сез чит илләрдә дә стажировка үттегез дип беләм. Анда чыгыш ясап, анда стажировкалар үтеп. Менә анда калу теләге булгандыр бит. Ул шәһәреннән тора. Ничектә булса, безнең мин Казаныбызны нишләп Казанда яшибез. Беренче чиратта без яратабыз бу шәһәрне. Безнең иштәге бөтен яшьлек, бөтен уку вакыты һәм гомумән гомеремнең зур өлеше Казанда үткәнгә күрә без Казанны инде туган шәһәр итеп хәзер хис итәбез. Файда гына булса да барыбер дә Казанга дип омтылып кайтасың, туган якка дип сагынып кайтасың. Файда да булса, тәкъдимнәр дә булды, калырга дигән ул тәкъдимнәр хәзердә бар, әлбәттә бүгенге көндә бит инде бәйләнеш юк. Әгәр дә сиңа тәкъдимнәр бар икән, барып эшләп кайтырга була. Шуның өчен монда бернинди проблема күрмим. Без Казанда яшибез, эшлибез бар җирдә дә. Мәсәлән, төп труппага кирергә тәкъдим ди сезгә. Мәсәлән, Шулук Мариинский театрына. Сез барыбер Казанда калачаксыз. Юк, күчмәячәкмен. Чөнки Мария театры Санкт-Петербургта урнашкан. Санкт-Петербург ул бик тә соры һәм салкын шәһәр минем өчен. Без җылылыкны ярата торганбыз. Кояшлы Казаныбыз. Кояшлы, елмаючан кешеләр. Сезнең социаль челтәрләрегезне күзәтеп барам, тамашачыда бик актив рәвештә сорый, комментарийларда да, сторисларыгызда да күрдем. Кайчан сольный концерт була, бу шәһәргә киләсезме дип. Һәм үзегез дә сез инде ниндидер шундый намеклар ата башладыгыз әлеге темага карата. Сольный концерт булачакмы? Намекларсыз булмый инде, без бит инде җырларны кем өчендер булса иҗат итәбез. Кешеләр өчен, тамашачы өчен иҗат итәбез. Шуның өчен әлбәттә сольный концерт булачак. Ул быелгы декабрь башына куелган датасы. Менә шуңа тиздән әзерлек башлыйбыз. Димәк, инде декабрьдә. Димәк, декабрьдә безнең Артур Исламовның өр-яңа программасы булачак. Программада яңа, җырлар да яңа һәм Артур Исламов да яңа булачак. Яңа. Без моны инде бүген аңладык. Һәм инде интервьюбызны тәмамлап, кыска гына блиц-опрос үткәрәсем килә. Легендар операда массовкада уйнаргамы, яисә уртача операда төп роль башкарумы? Төп роль. Опера башкарумы, яисә эстрадада чыгыш ясаумы? Икесе дә. Сайларга кирәк булса? Сайларга кирәк булса, мин әйтер идем, үземнең иҗат белән шөгыльләнергә дип. Безнең опера һәм балет театрында чыгыш ясаумы, яисә зур театрда, большой театрда чыгыш ясаумы? Син теге икесендә дип әйтергә кирәк. Һәр теге гел шундый сораулар. Әлбәттә, үзеңнең театр якынрак. Казанныкы. Казанлык якынрак. Бүген татар эстрадасының иң шәп җырчысы кем? Ир-атлар арасында булсын. Белмим. Бер топ. Сайлабыз. Артур Исламов әлбәттә. Хатын-кызлар арасында. Хатын-кызлар иҗатына килсәм, мин аерым гына әйтә алмас идем. Реально не можете или не хотите? Не могу сказать просто. Потому что минем сойлаудан бер нәрсә дә Ну, үзгәрми. это же ваше мнение. Вот Нам моё- же интересно не топ-топов узнать, а Вот. ваше мнение. У меня как бы вот теге аерым гына әйтә алмыйм. Чөнки мин аларның иҗаты белән таныш түгел. И себя бетерите. Ни сия булсын. Güzel Urazov. Гүзәл разы булмас. Сезнең иҗатта фәлсәфәгез, принципыгыз нинди? Туктамаска, алга барырга. Әлбәттә, булдырылганча иҗат итәргә. Һәм инде шушы иҗатымны инде тарихта калдырырга. Бүген безнең бик кызыклы бүләк.
дөресен әйткәндә, бу тартмада әле бүләк юк та кебек. Барда юк та. Анда бер кызыклы тәкъдим һәм бер кызыклы чакыру нәрсә монда сөйләгез. Моның içinde открытка. Минем сольный концертка шушы бүләкне табучы кешегә 2 билет. Ие, әле бу эксклюзив. Эксклюзив вариантта, чөнки әле концертның датасы билгеле булгаштан соң, шушы открыткадагы информация буенча миңа язып, әлбәттә бу билетларны сез алачаксыз. Ие, димәк инде менә бу бүләкне тапкан кеше бу беренче менә концертка чакыру алган кеше булачак. Миңа калса бу искиткеч бүләк, инде бүләгебезне без кая качырабыз? Безнең артыбызда Муса Җәлил опера һәм балет театры. Һәм менә аның дәүләт советына йөз белән карап торсак, сул ягында шундый клумба бар. Һәм шул клумбага без хәзер әлеге бүләкне качырачакбыз. Әйдәгез. Бик матур сөйләшү булды һәм үзем дә инде тизрәк концертка да барасым килә һәм кайтып тагын бер кат Алканат җырларында бүгенге җырларны да тыңлап кич менә опера һәм балет театрына киләсем килеп китте. Рәхмәт бик зур шакырганыңыз өчен. Сезгә дә киләчәктә зур уңышлар, тапшыруыгыз гел уң булсын, гел алда булсын. Маршрутка гел үзгәреп торсын.